Буада безнең ишегалды программасы буенча фикер алышулар дәвам итә. Күп фатирлы йортларда яшәүчеләр белән очрашулар башланды. Беренчеләрдән булып комиссия Арефьев урамындагы йортларда яшәүчеләр белән очрашты. Вот этого мы не хотели и не хотим. Арефьев урамындагы 19-нчы йортта яшәүчеләр бүген үзара җыелып, киләчәктә ишегалларын ничек күрергә теләүләре хакында сөйләшә. Тиздән аларның хыяллары тормышка ашачак. Быел ишегалды күзгә күренеп үзгәрешәк. Чтобы дорога была, заезды хорошо, чтобы было. Дороги были, тротуары. Машина белән керер өчен юллар яңартылсын иде. Тротуарлар да кирәк. Балалар мәйданчыгы ясау, тирә-якны яшелләндерүдә каралган. Татарстан президенты башлангычы белән старт алган безнең ишегалды программасы районда уңышлы үтәлеп килә. Быел 10 ишегалды территориясен төзекләндерергә планлаштыралар. Хәзер белгечләр халык арасында сораштыру үткәрә. Учитывается мнение жильцов, объясняется, где... Яшәүчеләрнең фикерләренә колак салабыз, кайда нәрсә урнашачагын аңлатабыз. Узган елны да шундый җыелышлар үткәрдек. Халыкның теләкләрен исәпкә алабыз. Бер ай дәвамында белгечләр территорияләрне төзекләндерергә тиешле күп фатирлы йортларда яшәүчеләр белән очрашулар уздырачак. Пожелания такие у нас у жителей, чтобы... Халык уңайлы заманча балалар мәйданчыклары, эскәмияләр ясауны сорый. Шулай ук яктырткычлар урнаштыру, территорияне яшелләндерүдә беренче урында. Машиналар күп булу сәбәпле, аларны куяр өчен парковкалар ясарга еш мөрәҗәгать итәләр. Ишек алдындагы юллар, тротуарларны төзекләндерү карала. Кыскасы, халык бик актив катнаша. Проект эшләү дәверендә Буада 49 күп фатирлы йорт ишегалды төзекләндереләчәк. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.